Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы, студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада 22 июнь хәтер һәм кайгы көне. Бик авыр вакытлар булды. Әйтерлек түгел аларында. Әшрикнең хәле. Оренбург өлкәсе Чесноков авылында Лыкман Рафиковка такта куйдылар. Нык стрелок булган. Шуның өчен инде ул эләккәндә шундый командага, пограничныйга. Сугыш авырлыклары турында Чиләбе өлкәсе Үчәйле авылыннан Зөбәрҗәт Задыбаева истәлекләре. Шикинсе ашап, шайтып тукланып йөри торган аяк. Бер кисә будай урласаң 10 ел. 1941 елның 22 июне халкыбыз хәтерендә иң авыр көннәрнең берсе булып саклана. Бу көнне фашистлар Алман иле сугыш игълан итмичә илебезгә ябырыла. 1418 көн һәм төн дәвам иткән сугышта без 27 миллион халкыбызны югалттык. Сугыш алып килгән хәсрәтне бәяләү мөмкин түгел. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне. Biz tanış bolsa ida yarhamur rahimim. Vatanыбыз үссә иде ярхамur rahimim. Бөек Ватан сугышы башлануга 80 ел. Хәзер без Мария Республикасы Суслонгер бистәсендә. Нәкъ менә шушында Бөек Ватан сугышына солдатларны әзерлек лагеры эшләгән. Бу лагерь 1941 елның июленнән 43 елның ноябренә кадәр эшли. Биредә рус телле булмаган халыкны рус теленә өйрәткәннәр. Курсантлардан сугышка пулеметчылар, артиллеристлар, танкка каршы ата торган мылтыклылар взводы командирлары әзерләгәннәр. Бу өйрәнүләрне 10 меңнәрчә солдатлар үтә. Әмма монда килүчеләрне тамук көткән, тирә-юньгә даны таралган лагерны үлем лагеры дип атап йөрткәннәр. Ачлыктан, суыктан, төрле чирләрдән меңнәрчә кеше вафат булган. Аларның исемнәре мәңгеләштерелгән. Билгеле, әле эзләнү эшләре алып барыла. Бүген Суслонгер бистәсендә зур һәйкәл булдырылган. Инде менә изге гамәл гыйбадәткә килгәндә аның күп төрләре бар име. Шуларның берсен әйтәсем килә, ул да булса изге гамәл гыйбадәт менә ватаныңга карата. Ягъни әйтик, ватаныңны ярату, аны яклау, аны саклау, әйме һәрбер мөмин мөселманның өстендәге булган изге бурыч һәм ул динебез тарафыннан яктыртылган изге бурычларыбызның берседер, иншалла рахмәт. Әби бабаларның шәҗәрәләрен ясадым. Шул шәҗәрә ясаган вакытта әбиемнең инесе Мөхәммәд Закир дигән егет инде, ул шушында булганы мәгълүм булды. Ул монда һәлак булмады, ләкин шуннан соң киткәченнән, моннан шушы учебный лагерьдан киткәченнән ул сугышка китте, ләкин ул югалды, һәлак булды. Минем ул булган җирләрне күрәсем килде. Ул җирләрдә йөргәнен ничектер дугалы итәсем килде. Минем әтием шушы Суслонгер аша узган. 42 елда 18 яшь булуга сугышка чакырганнар. Сугышка барып җитмәгәннәр. Әмма ләкин шушы Суслонгер лагерына җибәргәннәр аларны. Булай шунда ди инде шушында күрдем инде мин мәхмәтләрне әти әйтә. Әти инде бик сөйләмәй торган иде. Һәм әтине нәрсәдән котылып калган курс дугасы башлангачнан әтине курс дугасына чакырганнар. Дан ордены һәм зат вагу медаль белән бүләкләнгән әти әтине. Шун сугышчы шулай итеп яраланган. Шуннан кайтып исән-сау кайтты. Әлхәмдулилла 84 яшенә хәтле яшәде. Бездә 12138 пенсионер бар. Именно шуларның бер төркем пенсионерларны бүген алып килдек. Нәрсә дип булыйсыз бер төркем? Һәрбер кешенең монда туганы ерләнгән. Аннары безнең үзебезнең менә Әнәс Дәвлиев Закиров Санкт-Петербургта тора ул. Именно шушындый китап чыгарды 19 елны. Бөтен сәйбәтләп язылган. Ниндидер сәбәпләр аркасында бу лагерьда үлүчеләрнең соннары да исәпкә алынмаган. Һәм ни аяныч, аларның күпчелеге хәзергәчә хәбәрсез югалганнар исәбендә. Без Суслонгерның зияратында бу инде хәзерге көндә ябык зиярат 5 лагерьга булган госпитальдә һәлак булганнарны шушы зияратка алып килеп җирләгәннәр. Аллага шөкер, хәзерге көндә искә алып, аларның рухына дуа кылырга, безнең
мөмкинчиликләребез бар. Құдай ягыннан булган туган бу, аның шушына күрәсем килдем. Алар памятникка ясаган вакытта аларның өлешләре керде инде. Алар ел сайын киләләр, 9 майда киләләр, бик зур итеп киләләр инде. Аллах разый булсын. Комиссариат җитәкчеләренә, хәзрәтләргә бик зур рәхмәт. Бабагыз ул шушы Суслонгерда вафат булганмы? Бабай юк, шушында вафат булган. Но мин аны эзләдем, таба алмадым. Исемлекләр, фамилиясе аның табылмады. Әби шушы авылдан 3-4 көн буена бабай янына шунда килгән. Не сөйләгән вакытта миңа 3 яшьлек кенә бар иде. Соңгы ilk тапкыр ул килгән. Әби шунда күргән бабайны, 3нче килүендә инде бабай булмаган. Аларны 5 кеше мәйет итеп китерәләр. Без школдан югырып киләдер, карыйдыр. Ничек йирлеләр, ничек нитәләр. Зур траншея казыйлар да. Шунда, ни аралары бар инде. Салалар, янәшәенә шасалалар да. Күмәләр инде, шулай итеп. Шуңа күрә инде миңа Ходай кабул итсен, бер көн калдырмыйм. Барасым булмаса да, киләм ерак түгел торам мин, килеп укып кайтып китәм. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге көнгә кадәр эзләнү эшләре алып барыла. Менә күптән түгел тагын 9 кешенең фамилиясе билгеле булган. Минем янымда нәкъ менә Әхмәтҗан Фасахиевның оныгы. Ул 1942 елны юкка чыкты дип сентябрьдә китте. Әйе. И декабрьдә юкка чыкты. Менә он в исполкоме работал, и у него бронь была, он пошел добровольцем, ему неудобно было перед женщинами, что вот он остался. И вот в сентябре ушел, мама говорит, мы бежали за поездом, помню как. Еще в Казани, вот они картошку копали, пока не уехали. И вот одно письмо пришло, что вот мы едем в Арзамас, 50 километров осталось. Мы, говорит, голодные, не знаем ни денег, ни еды. А вот как вот потом сюда попал уже, в декабре вот умер. Они бельми еще хазер. Вот. Поэтому сюрприз булар. Бик зур рәхмәт, что монда килдек, күрдек. Прям авырта вот монда все. Мында теге подготовительный, как солдатларны соғышқа готовить итәргә тиешләре. А мында голодомор устроили, теге вредительство, нәстәмә булган. Күпме солдатлар мында үлгәннәр эшкә. Шунысын ишетте. Менә китап та укыдым, китап та бар минем андай. Минем әти 42 елда шунда соғыш алдыннан переподготовка булган курсларында. Командирский инде 3 айлык. Шуннан киткән соғышка инде. Башта командир взвода, на командир роты. Александр Невский ордена белән инде. Менә шуннан гына беләм мин бу Суслонгерның башка. Искә ала идеме Суслонгерны? Юк, ул сөйләмдер ул турда. Ишәп тор, аны хәтерләм Суслонгерда сөйләгән. Мен әйтсәң Суслонгердан дисәң, бөтенесе әйтә. Ул теге солдат утырган жер инде. Сразу безнең Суслонгерның шундый славасы алды, безнең, как сказать, безгә на всю жизнь печать. Шул җылда, вот менә бу җылдан как раз алар лагерьга киткәннәр. Менә шушы җирдә постсовета җирне алып, решили построить мечеть. Как дань памяти этим же солдатам и как бы для жителей поселка Суслонгер вот такую мечеть. Безгә Тушындый Суслонгерда бер дә уйламаган җирдә Тушындый мәчет булу бик зур безгә дәрәҗә. Инде менә хәзер миңа 85 яшь, Тушында тудым, Тушы Суслонгерда мин. Үстем, әтиләр, әниләр. Вот бик авыр вакытлар булды. Ул ипи әйтерлек түгел аларында. Эшлекнең хәле. Ел сайын бу җирләргә килеп дуга җиткерү фараздыр. Алар бит көтә. Искиткеч гүзәл табигать кочагында торабыз. Тик матурлыгына соклану түгел, моңсулык катыш хис били күңелне. Менә хәзер без кайда басып торабыз? Менә без басып торган җир менә бу биеклек дә булган менә Узкая галейка. Аның теге җиргәндә тавышы теге тук-тук кигәч. Тар юллы кукушка поезды шушындагы аш, ялангыш солдатлар кесеп төягән агачларны станцияга илтә. Монда күпме күз яшы, үткәннәр хәтердә. Лесана Садретдинова, татарлар, Суслонгер, Мария Республикасы.
Сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Программабызның икенче өлешендә. Оренбург өлкәсе Чесноков авылында Лыкман Рафиковка токта куйдылар. Нык стрелок булган. Шуның өчен инде ул эләккәндә шундый командага, пограничныйга. Сугыш авырлыклары турында Чиләбе өлкәсе Үшәйле авылыннан Зүбәрҗә Задыбаева истәлекләре. Шикинче ашап, шайтып тукланып йөри торган аяк. Бер кисә будай урласаң 10 ел. Дәвам итәбез. Бөек Ватан сугышы башлануының 80 еллыгын Оренбург өлкәсенең Чесноков авылы халкы үзенчәлекле итеп билгеләп үтте. Авылдашлар шик сакчысы Бөек Ватан сугышында һәлак булган Лыкман Рафиков истәлегенә токта куйдылар. Ул 1943 елда Курск дугасы сугышында 200 фашистка каршы торган 18 ил сакчысының берсе. Тантанада батырның туганнары, авылдашлары, шик буе сакчылары катнашты. Каһарманның исемен мәңгеләштерүдә авылдашларның тагын нинди эшләр башкарганнары хакында Фирүзә Әбсәләмова сюжетында. В атаку шли за правду, за отчизну, за мир, за мать с отцом, за добрый дом, чтобы защитить от ужасов фашизма, права на жизнь, что рушилось кругом. Лыкман Сәләмәнәулы Рафиковны искә алу өчен өлкәнең шик буе сакчыларыннан алып, гади Оренбургларга кадәр килгәннәр иде. Батырны белгәннәре дә, аның белән таныш булмаганнары да, барысы да мемориал янында. Сугыш башлануының 80 еллыгын билгеләп үткәндә, авылдашлар истәлек тактасын урнаштыруны үзләренә максат итеп куя. Таш тактаны Лыкман Сәләмәнәулы Рафиковның улы Шәүкәт Рафиков ачты. Илебезнең иминлеген саклап, шаһит киткәннәр истәлегенә 1 минуттан тордылар. Дон аллеясын тагында тулыландырып таштакта чәчәк бәйләмнәренә күмелде. Билгеле сугыш һәм билгесез югалган орден медальләренең хуҗаларын табу турында да сүз булды. Барысы да бу мизгелләрне күз алдыннан үткәргән кебек. 15 июль 1943 ел. Курск дугасы сугышы. Александр Мановскийның 18 укчылардан торган шик сакчылары взводы. Алар теплые авылы җирлеген фашистлардан сакларга дигән әмер ала. Ләкин кешеләр тигез булмый. 200 фашистка каршы 18 ил сакчысы. Соңыннан сугыш урынында үтерелгән 84 фашистны табалар. Кешеләр тигез булмый. Романовский взводыннан барысы да һәлак була. Батырны таба алмаулары бик гади. Аның һәм әтисенең исемен дөрес язмыйлар. Әйбәтләп тагын архивлардан эзләп таптык бу кешене. Ул безнең авылдагы 80 яшьлек Рафиков Шәүкәт Лукмановичның әтисе булып чыкты. Әтиемдән 2 бала, инде абыем инде. Әти турында бу берни дә сөйләмәде безгә, потому что сугыштан соң аларга безвестелеп мондай красный орден китереп бирделәр. Билгеле булганча, шик сакчыларына көчле аучыларны, снайперларны, нык солдатларны алалар. Мылтыгыда булган, этләре дә булган. Занимался охотой, читтән генә ишеттем, отыда булган дип. Ну, нык стрелок булган. Шуның өчен инде ул эләккәндә шундый командага, пограничныйга. Орден туганнарына 2017 елда гына барып ирешә. Аны саклау өчен ыныгының улына, Умарга тапшыралар. Медаль хранится у меня, моего прадедушки. Я учусь в Оренбурге, учусь хорошо и горжусь им. Таштакта кую вакыйга буларак истә калыр. Бу символ алга таба барлык элеккеге шик сакчыларын берләштерәчәк. Оренбурглар арасында бүген дә илебезнең тынычлыгын саклап, шик сагында торучылар аз түгел. Пограничное управление в Оренбурге находится, которое охраняет государственные границы с Казахстаном протяженностью 1763 километра. Каһарманның исемен мәңгеләштерүдә авылдашлар тагын бер зур эш башкарган. Шагнуши бессмертие исемле китап дөнья күрде. Ул Казанда нәшер ителә. Авторы авылдашлары, җирле язучы, отставкадагы подполковник Рәшит Кушмөхәммәтов. Китапта взводның сугыш юлы һәм соңгы бәрелештә сурәтләнә. Лыкман Рафиковның бер генә фотосурәте дә сакланмаган. Бу истәлекләр буенча эшләнгән фоторобот кына. Они ищут меня Советлар Союза герои и самобирли. Татарша этому Кожаб, потому что я не знаю. Разные версии существуют, но тем не менее это люди, которые пришли на войну, попали уже, прямо скажем, в феврале 1943 года. Может быть из-за того, что у них
боевой стаж был не очень высокий. И это первое крупное сражение, в котором они участвовали. Китапта шулай ук сугышта халак булган барлык авылдашларының исемнәре дә кертелгән. Оренбург өлкәсеннән сугышка 411 мең кеше китә. Олар арасында бүгенге авылдашларның әтиләре дә була. Әтиебез Бакиров Гайнулла Нәбиевич китап добровольцем авылдан беренче 18 толуга сентябрьдә Ләгә Подмосковья Панфиловский дивизияда. Минем әтием Даминев Гинятулла сугышка киткән ул 1944 году. Онарга 17 яшь булган. Лыкман Сөләйман улы Рафиковның исемен мәңгеләштерүдә күп еллар дәвамында эзләнү эшләрен башкарган. Авыл китапханасы мөдире Лилия Валишева. Чесноковка авылыннан сугышка 326 кеше киткән. Шулардан 160 кешесе вафат булган. Чесноковкадан киткән сугышчыларның исемләре такталарда язылып тора. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. 4 ел дәвам иткән 20-нче гасырның иң кан кыйгыч фаҗигасендә илебез берничә дистә миллион кешене югалткан. Хәзер Бөек Ватан сугышында турыдан-туры катнашкан ветераннар гына түгел, ул чорда бала булганнар саны да кими бара. Аларның барысының да теләге бер: дөнья тыныч булсын. Чиләбе өлкәсенең Югары Урал районындагы кечкенә татар авылы Үҗәйледә туып үскән, яшьтәшләре кебек үк өлкәннәр белән бергә хезмәт итеп, сугыш авырлыкларын кичергән Зүбәрҗәт Задыбаева истәлекләрен Гөлдар Хафизова тыңлады. 93 яшьлек Зүбәрҗәт Задыбаева әңгәмә алдыннан әүвәл медальле костюмын киде. Бөек Ватан сугышының юбилей медальләре арасында ул 18 яшендә беренче тапкыр бүләкләнгән 1941-45 елларда Германияны җиңгән өчен медале дә бар. Сугыш башланганнан мен бүгенге көн кебек исемдә, бүгенге көн кебек. Миңа 13 яшь. Әти Псән сабае әнкәй белән мен өйдә бухгалтер килеп туктады, ниде. Атка атланып йөри торган иде. Кирде дә миңа әйтә бер пакет. Менә Псән сапкан кешеләргә алып барып бирәле шуны. Мен аны нәрсәгә барганын белмәдем, утырдым да саптырдым. Бер 6 чакрымда покос барайы. Бирдем дә, кайтсам, әнкәм белән Клавдия елап утыралар. Ни булган? Сугыш башланган. Пишән чабу урынына ул фронтка җибәрү өчен повесткалар алып барган икән. Берничә сәгатьтән авылның барлык ир-атлары сугышка китә. Төнне бөтен халыкны озаттылар. Кем годен кладовщик та сдавать итмәде, председатель дә үзенекен киттеләр. 2 көннән безне эшкә. Хезмәт коралларын күпмедер дәрәҗәдә тота белгән барлык балалар, яшүсмерләр пишән әзерләүгә чыгалар. Аннары урып җыю башлана. Урожай зур булды. Җыярга кеше аз. 17-18 яшьлек кызларны тиз генә укытып, Карагайскида тракторга утыртып куйдылар. Кыенлыкларга карамастан, балалар бик теләп басуда эшләргә риза булалар. Чөнки анда алар аш түгел, бодай яшыйлар. Без кайда курмаш итеп эш вакытында, кайда ничек, кайда шикиенчә нитеп ашап, шайтып тукланып йөри торган аяк. Кем кырда эшләп ята, аны 3 мәртәбә ашата торганнары. Өйдән йөреп эшләгән кешегә, хатын-кызлар өйдә семьясы бар. Бер стакан он бирә торганнары. Бодай урларга ярамый. Бер кисә бодай урласаң 10 ел. Колхозда 2 ел ярым эшләгәннән соң Зүбәрҗәтне 1943 елның ноябрендә Магнитогорска ФЗОга җибәрәләр. 15-17 яшьлек авыл кызлары барсы да металлургия комбинатының механик цехы станоклары артына бастылар. Миңа 2 тарап салалар, мен бәләкәем, доставать не могла. Чертеж китерәләр. По чертежу эшлибез. Оказывается, без снаряды точили. Аны озак кына белдек. 12 сәгать эшлибез. 12 сәгать арый торган ек, елый торган ек. Даже трапка ятып, елый торган ек. Сурына вот выдержала. Бер кеше менә бездә Балканнан юл, Нагайбачка. Түзалмыйча каскан, аңа 8 ел бердиләр. 1945 елның 9 майы Зүбәрҗәт Задыбаева өчен дә онытылмаслык көн. Ул вакытта Магнитогорскига алдан әнисе дә килгән. Карыбыз самолет, нета,
урый, өстә. И болай, шулай не якын гына прямо, урый. Халык аптырый, и листовкалар төшерә башлады. Сегодня кончилась война. А без шул көн бер дә онытмыйм. 4 еллык кан коюда Зөбәрҗәт апаның 2 абыйсы катнашкан. Олысы очучы Гарифулла Сайфуллин Берлинга чабарып җитә. Кечесе 17 яшендә ирекле рәвештә фронтка киткән танкист Тарҗыман Сайфуллин 1945 елның 10 апрелендә Венгриядә һәлак була. Балачактан мәхрүм калган, сугыш авырлыкларын кичергән Зөбәрҗәт апаның бүгенге тормышка үз карашы бар. Минем өчен тормыш ожмах. Магазинга кирсәң, нәрсә аласың килсә, шул бар. Ну, тынычлык юк. Потому что бездә государство юк. Шулай дип әйтәсезме? Шулай дип әйтәм. Ни өчен алай? Нигә алай? Ни өчен? Потому что бер нинди дә строгость юк. Строгость булмагач, кеше вольно чувствует, кеше эшли, бүтән аныкын урлый. Эшлисе килмәй. Разве ул государственный? Вот шуңа мен риза түгел. 13 яшендә басуда, 15 яшеннән станок янында 12 сәгать эшләп, сугыштан соң да 10 ел ярым металлургия комбинатында хезмәт куйган. Аннары һөнәрен алыштырып, 30 елга якын сәүдә өлкәсендә эшләгән хезмәт ветеранының иң теләгәне дөнья тыныч булсын. Без күргәнне безнең балалар күрмәсен сугышны. Бер вакытта да сугыш булмасын. Яшьләргә Ходай бәхет бирсен. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын, хөрмәтле тамашачылар. Исән сау булыгыз.